Сәғит, кіріп кетме инде. Әйдә, уен уйныйбыз. Мяу. О, Рамай белән Рәмия кайткан икән. Күрми дә торам. Әйе шул, авылға кунакка кайттык әле менә. Яхшы булган. Нинди уен уйныйсыз? Әйтеп кара дигән уен. Мин дә сезнең белән уйныйм. Рәмия белән рәсемнәр ясадык та, аркага ябыштырып куйдык. Без әйткән табышмакларга дөрес җавап бирсәң, нинди рәсем ясалганын белерсең. Табышмаклар күк җисемнәренә багышланган. Дөрес әйтмәсәм? Ялгышсаң, сиңа җәза бирәбез. Тау башында алтын тәңкә ялтырый. Ул нәрсә булыр икән? Йылдыз. Дөрес түгел. Дөрес җавап — кояш. Нинди җәза бирәсез? Биетәбез. Биргә яратам мин. Сәгыйть, минем табышмакка да җавап бирәләр. Үзе урак, үзе тешсез. Бу ай. Дөрес, молодец. Мяу, Рамай, әби кунак пешерде. Сезне чәй эчәргә чакыра. Чакыруың өчен зур рәхмәт. Хәзер керербез.